Бисмиллахиррахманиррахим. Рахмати ва мархамати бизларга шексиз даражада кин булган Аллах исми билан ихтибарыгызга бүтүн дүнья татарлары конгресси һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының дини иҗтимагый программасының нәүбәттәге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассаламу алейкум, газиз милләт. Без бүген сезнең ихтибарыгызга бөек ислам галиме, әдәбиятыбызның нигез ташы булган Мәҗид Гафури бабабызның рухына, аның якташларына, аның ватанына багышланган программабызны тәкъдим итәбез. Бүген 1 август Мәҗид Гафури бабабызның туган көне. Халкыбызның зыялылары бүген Мәҗид Гафури исемен йөрткән Башкорт дәүләт театрының каршында һәм без аның кабер шәрифе янында Гафури паркында зыялылар белән күрешү әңгәмәләр алып барабыз. Бу күрешүләрдә Мәҗид Гафуриның рухына багышланган Коръан Карим аят җәлилләре фикерләнде. Шагыйрьләребез, зыялыларыбыз аның шигырьләрен укып, безнең күңелләребезне яктырттылар. Мәҗид Гафури ике тугандаш халыкның әдәбиятының классигы, татар һәм башкорт әдәбиятының. Алай гына да түгел, ул бөтен Рәсәй күләмендәге бөек шәхес, бөек язучы. Ни өчен дип сорыйлар ике халыкның классигы? Шундый бер аерым үзенчәлекле язучы. 40-нчы ел шундый указ чыга. Мәҗид Гафуриның иҗадын тикшерәләр. Ул вакытны Мәҗид Гафуриның 60 еллыгы зур күләмдә бөтен Советский Союзда үткәрәлә Сталинның указы буенча. Шунда башкортлар тарта үзенә, татарлар тарта Гафурины үзенә, комиссия төзелә Сталин указы буенча, иҗадын тикшерәләр. Шунда Иосиф Виссарионович әйтә: «Иҗады шул тикле бай, ике халыкка да йетер». Шуның өчен Мәҗид Гафурины исәпләргә ике татар башкорт халкының классигы дип. Бул инде безнең бүтәбезнең дә байрам, әмма ләкин буна минең өчен һәм минең күк сатириктар, юмористлар өчен Мәҗид Гафуридың даны, аның илаһи рухы ул икеләтә, өчләтә, бишләтә, бәлки унлатә артыктыр, якындыр дип уйлыйм. Чөнки Мәҗид Гафури ул мәсәлләр язган, ул сатира, юморды якын күргән, шу жанрда иң кызганып эшләгән һәм алай гына түгел, Башкортстанның бик билдәле, бик күренекле Хәнәк журналына исем кушкан кеше. Хәнәк журналының тәүге мөхәррире Гариф Гумәрнең хәтерләве буенча Мәҗид Гафури мына иң тәүдә сатирик журналлар барлыкка килгәс, мына моннан 95 ел элек, ягъни 1925 елда нинди исем кушайык икән безнең сатирик юмористик журналга дип утырганда Мәҗид Гафури сәнәк дип, хәнәк дип кушайык дип тәкъдим индергән. Һәм шуннан башлап мына шу хәнәк журналы ул безнең яраткан журналыбыз. Һәм Мәҗид Гафури шу журналдың кендек атағы болып тұра. Һәм миңа инде ғұмыр бойы шы журналда тер төккән кешегә һуңғы 30 елында баш мөхәррир булып эшләгән кешегә һәм ғүмүмән безнең бүтәбезгә лә сатириктарга, юмористларга Мәҗид ағай ул безнең кендек атайыбыз кебек яп-якын һәм рухташ төшебез. Имя Мәҗид Гафури широко очень известно не только в нашей республике, оно известно также в Татарии. Я был крайне удивлен, когда увидел в Татарии на тротуарной плитке из камня выложено его имя. В Татарии. У нас я такого еще не встречал. У нас много памятников, у нас много всего интересного касательно Мәҗида Гафури. Но вот в Татарии можно подумать, что его чтут, может быть, даже больше. Хотя это мое субъективное мнение, и, возможно, даже я ошибаюсь.
личность великая, и должно быть будущее у всего, что создавал Маджид Гафури. Бүгін Маджид Гафуриға 140 яш. Мен как бывший военный, как Чечняда хызмет еткен вағытта, сондай хал болды. Мен білен базы зор-зор абзай сөйләшті. Ол айтты, сен Маджид Гафуриңа білесің ма? Метным блям. Мин мага не сюз башладам. Даже шишняйда Антонда Блигач, бу кыши, бу бизнес илде, бизнес Советлар Союзында зор из қалдырған. Еш кына мына біздің ғайләдә бір жынды қызықлы әйберін іске алалар. Аны инде менің ирім сүйлерге ярата. Рига белән ул вакытта бәйләнешләр зур иде, самолет белән һәр вакыт ушып кайта торган идек. Ригага 2 атнага бер булмаса, аена бер йөри торган идек, чөнки бер туган апаларыбыз шунда. Һәм самолет якынлашканда ирем сөйлегенде Уфага әйтә икән стюардесса шундый сүзләрне: мы приближаемся к столице Башкортостана Уфа. Уфа очень город, который богат такими памятниками, именно театр такой, башкирский театр знаменитый там. И там стоит и носит название первого башкирского поэта Меджида Гафури, что это хер вакыт түшкен сайын, неше түшсен, неше койтсен да, хер вакыт Меджид Гафури иске түшіріп, мен ашылай қалыққа жеткерілі тұрған болған бұл бейік есім. Бүгін қызғанышқа қаршы, біз енді мектеп балалары да мені сұрап қарағыз қызық үшін генетігі. Бірінші бүтін дүниясы ұшы қойшан башланды деген саман, бік көплер білмей. Шынан бұл бік қызғаныш біздің Башкортостан халқы үшін ұзық трагедия. Надо бы возвратить на сцену башкирского театра замечательную классику черноликие, хороизлер. Вот. Вернуть на сцену театра оперы балета балет, пригласить из Казани артистов оперы «Плата за кару», ну, фактически на материале повести Маджида Гафури. Именно пригласить на день, который мы, все-таки, мы, думаю, в конце года отметим, и государство уже есть указ главы республики. Я в открытом письме обратился к главе месяца три тому назад, значит, вернуть Институт языка и литературы имя Маджида Гафури, которое было присвоено еще перед Великой Отечественной войной указом Президиума РСФСР. И вернуть школе 15-й Уфимской имя Маджида Гафури. Но ведь это память о великом человеке, о великом гражданине, о великом поэте, драматурге, потому что он не только поэт, он и драматург, он и повести пишет. Фактически на основе только этой классической повести, значит, «Черноликие» созданы материалы театральные, балетные, кукольный театр. И они прошли. Но почему сейчас не показывают? Я думаю, новым и молодым поколениям, для того, чтобы знали Маджида Гафури, вот эти произведения восстановить надо и обязательно показывать нашей молодежи, нашим детям и внукам. Мы Гафуристы, хер вакыт, кукрак кагабыз, баймактар хамак инде. Бүгүн ошол бул дур мәртебе. Мына эле мадир Абдрахман аша айтты битин. Маджид Гафуридин 7 жылдыгы ул грандиозный байрам болду. Анда эрке СССРдин бүтө төбөктөрүнөн да келдилер. Бур жолдоштор, шагирдер, галимдер шулай битинди. Хам шундай биринчи тапкыр Маджид Гафуридин паркына нил алынды. Андагы кайнар утурталды, һәр бир кайынга бир кар куйылды. Һәм бүген күнгә сәк, мынан 5 ел аша һәр вакыт үттерәп итмә саралар, һәр берһендә агасы утыртыла, һәр кунак тарафыннан һәм ул махсус дәфтәргә ядап барыла. Ягъни үдән күрә тарихны ба барлыкка килә. Бул Маджид Гафуридың рухы үсен. Нәк шагыйр әйткәнчә, шәшәкләр ашылмас арабызда Маджид Гафуриның рухы булмагач, Маджид бит ул. Данлыклы бит ул, мақтаулы бит ул, Гафури бит ул, ярлықаушы, кишерушы бит ул. Әйе, һәр халыкның була үзенең каһарманнары, бөйүкләре, бер-бер төкләре аны
мәғрифәт, мәдәният ярларына именлеккә алып чыгышлары. Мәҗит Гафури, ул безнең бердән беребез. Каһарманыбыз, ул безнең бөекләребезнең берсе. Ул ялгызда, бердән бердә. Нәкъ Җәләлетдин Руми хәзрәтләре язганша, караңгылык яктылыктан кашар, ялган тугрыдан кашар. Кояш ялгыз булса да, бу дөньяга нур шәшәр. Мин ялгыз дип изгәләнмә. Каргалар көтү белән, ә бер көт ялгыз ишар. Әйе, Мәҗит Гафуриның рухы безнең арабызда. Бер көт булып уша. Ул үз гомерендә дә, һәм ахиретдә дә олуг халкыбызның хөрмәтен тоеп яши. Чөнки ул үзе дә халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек итүче. Ул олы бәхет иясе. Олы бәхет калсаң кешеләрнең күңеленә кергән якты нур булып, бер җылы хис булып, Ләйсән булып, шәшәк булып, мыңлы җыр булып. Сезләргә, ватаныбыз балаларына, олуг халкыбызның бүген зыялылары, бүген Мәҗит Гафуриның туган җирендә, аның кендек каны тамган җирдә гөлләр, шәшәкләр үсә. Ана шуннан, шул эзләрдән, аның эзләренә басып үскән шагыйребез, галимебез Нияз бай, Булат бай угълының да бүген арабызда булуы, аның туган җиреннән, аның ватанынан җылы бер сәламдер. Мин сезләргә тагы да Гафуриның улларына һәм кызларына, милләттәшләренә шарифият, кадер-хөрмәт, гали дәрәҗәләр телим. Мәңге яшәгез Гафури өмәтләре. Нәфис төсләренә, буйларына хайран калып, кызыгып карадым. Әй, шәшәкләр, сезгә кемнәр дуслар, кемнәр дошманнар, дип сорадым. Гуялар шунда ашанландылар, нурлар шәшеп, җем-җем көлделәр. Әкрен генә искән җил аркылы миңа болай җавап бирделәр. Мәҗит Гафури, без горурлык белән ул ислам галимнәребездән булган бөекләребезнең берседер. Ул үз гомерендә безләргә пәйгамбәрбез һәм 4 халифа исемле китабын мирас итеп язып калдырды. Ул Ихлас мәчетебез тарафыннан нәшер ителде. Әйе, Мәҗит Гафури, ул үз гомерендә ватанны, милләтне, дин һәм исламиятка дан җырлады. Ул үзенең суфишлык нигезендә мулла Хибадулла, бине шейх Зайнулла әл-Нәкшибәндия мәрәсемендә шушы нәсрләрнең сүзләре моннан гыйбарәт. Кыямәт көн насип ит тизрәк. Аллаһым, син йөзен менәвәр нурлы ит, дип ялвара. Менә шушы иҗады белән ул халкыбызга, ислам бөекләребезгә Зайнулла ишанга да үзенең мәхәббәтен, илфатын күрсәтә. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга бөтен дөнья татарлары конгрессы тарафыннан оештырылган Гафури районына сәяхәтебезне тәкъдим итәбез. Анда без Гафуриның аяк баскан эзләрен, аның кендек каны тамган җирләрдә булдык. Һәм без анда ай баскан эзләребез калсын, Гафури да бабабыз баскан эзләрдә, дип дуалар кылдык. Ни кадәр шатлык, ни кадәр куаныштыр ки безгә җәмәгат. Бүген без халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе иткән Мәҗит Гафури ял паркында бөтен дөнья татарлары конгрессы вәкилләре шушы шишмәләрдән җаннарына рәхәт, тәннәренә сихәт алды. Мөназирим Каран авылындагы Мәҗит Гафури паркына җан үргән, аны үстерүче Хатмулла бабабыз Рахимовның без йортында. Әйтәләр бит, була кешеләрнең төрлеләре, була исемнәре матур,
була үзләре матур, була сүзләре матур. Ә була шундый кешеләр, үзләре дә, сүзләре дә, эшләре дә матур булган шәһрәтле бәндәләр. Хатмулла бабабыз. Менә бөтен авыл халкы шундый шатлана, сөенә. Син бу агачларны утырткансың, үстергәнсең, кышаклап, назлап. Әйе, сине халык бик хөрмәт итә. Димәк, син бәхетле кеше. Рәхмәт. Менә шул елларны мин гыйбрәт итеп үзем аптырама, үзем. Ниха шул кадәрле эшли алдым икән. Бер сыгып китәм мотоцикл белән. Бөтен урманны виз әйләнеп сыгам. Сак, бишәү, алтау, кайын агачларны эзләп табып, шуларны тоқып алып кайтып, шуларны куып торып, суга, сокырга салып торып, бер сутка тотам, аларга су сибеп торам. Шуннан алар килгәч кенә сыгарып, аларга биреп, алар утыртып куялар. Шулай иттереп, мең 2000 ярым агач җыйдым урманнан. 2000 ярым каен агачына эзләп табып, бөтен урманнарны әйләнеп сыгатырган идем. Төлке шунысы минең әтемне пошыра. Кем эшләгән, кем язган, кем утырткан, беркем дә белмәй. Шуны язып куймыйлар бит. Плакат тагам бер хоядыр, бер нәрсәгә язып куйсалар, белерләре итмәса. Һәрбер килгән кеше укып карары иде, белеп кайтыр иде. Болай менә урман үзе үскән кебек булып тик тора инде. Шунысы да мәгълүм булсын. Ватаныбызның, халкыбызның азатлык һәм хөрияте өчен сугышта җиңеп кайтучы Хөрмәтулла Рәхим бабабыз бүгенге программабызны карый алмады. Ул берничә көн элек җан тәслим итте. Һәм безләргә байракларны байрак иткән өстендәге кандыр, туфрагы өчен үлсәң дә лаек ул ватандыр дип нәсихәт калдырды. Бұрынғы Грецияның бүйіклерінен болған Гомерні, шында ешеген жиді шәһәр халқы, ул бізнікі, ул бізнікі деп низахлашқан имеш. Бәлкі, бұ низах болмағандыр да. Ләкін бұрынғы халықларда да бүйіклерін, ғалимлерін өз иту, олар білән сұқлану бізнің халқыбызда да бар. Бүтін Россия мұсылманларының өзәк дини азаратына табиғ болған Зелим Коран мусульманнарының имам мұхтасибе Баян Хасанов әйткәнче, әгәр дә динне дөрес тотсагыз, ул сезне бер итәр, тере итәр, эре итәр, гамәлдә һәм фикердә бер йөритер. Әгәр дә сез аны тугры тотмасагыз, ул сезләрне бүлем-бүлемнәргә бүлгәләр, дип баян итә. Каршыгызда Зелим Коран авылы мусульманнарының имам хатибе Мөхтәсиб Баян Хасанов. Менә бүген шушы изгертебезгә Зелим Коран авылы мәчетенә зур кунаклар килделәр Өфе каласыннан. Аларны күрүгә, очрашуга бик шатбыз. Мәчетебезгә килеп керүләренә бик сөенәбез. Без бит барыбызда мусульман халкы, мусульман халкы буларак барыбызда динне күркәм күреп, дингә буйсанып Изгертларыбызга йөргән вакытларда кереп йөрергә кирәк. Алла Тәгаләгә рәхмәтләребезне белдерергә кирәк. Бу мәчетне 2003 елны салып бетереп, ачтык изгертыбызны Тәлгат Аржуттин килеп ачарга ярдәм итте. Фундаментын салганда да мөфти хәзрәт килгән иде. Аны да шакырдык фундамент салганда 7 ел буена әкренләп төзелгән мәчетне аягына бастырып, халыкны җыеп, матур итеп ачтык. Хәзер шушы йортыбызга мусульман халкы йөриләр.
Аллах тағалаға табыналар, намазлар оқилар. Аллаға шүкір барса да, Аллах тағала қошқанша, әкірінләп дин жолына басалар. Солай деп, ішіміз олға бара. Келешекте де Аллах тағаланың рахметтері білен, сізге де зор рахмет, ешерге нәсіп болсын, сізге де Аллах тағала изге олар, ерген жолларығызда, бәлі қызарадан, әфетлерден емеліп, бәхір шаттықларымын ерге Аллах тағала нәсіп етсін. Әне шулай, біздің халқымыз жер езінің түрлі атрафларына таралып, біртік-біртік шешіліп ешеген халық. Біздің дініміз үшін, санғатымыз үшін, ил қырлары, шақырымлар, қырыс халықлы заман керте бола алмады. Бүген бүтін дүния татарлары конгресінің Башқұртстан вәкілігі, жәннәт кібік мәмләкетіміз Башқұртстанның түрлі түбәкләрендә болып, халқыбыз білән танышу, хөрмәтләшү һәм мәдәни тормышыбызга жан рух хәрәкәтен алып бара. Каршыгызда бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге җитәкчесе, Уфа мәркәзебез Ихлас мәчетенең имам хатибы Альфред Дәүләтшин. Бүген без делегациябыз белән Башкортстанның иң гүзәл якларының төбәкләренең берсе Гафури төбәгенә килдек. Инде беренче ауылыбыз, ол Желим Каран ауылы, бүйік шахысыбыз Мәжит Гафуриның туған яғы. Енді Желим Каран халқына біз бік рахметлі, біз бізіні бік матур еттіріп, күләш жүз білен қаршы алдылар. Мәжит Гафуриның паркын, музейін, һәм енді һәр бір татар ауылының үзегі болған мәшіті білен де таныштық. Һәм бігірек те ауылының имам хатибы Баян хазіреттеріне біз рахметлі біз. Ауыл Аллаға шүкір, енді бик матур орында орнашқан, біздің нәсіл нәсеп келіп отырған жер, мына шишме біз генен итара Желим Каранның. Сонда келіп отырып, мына біздің ата-бабалар шушы жерде, біз туғанбыз, аларның енді шушы негізлерде давам етеміз. Аллаға шүкір, шул табиғаты біз матур. Орман десең орманы бар, көл десең көлләре бар. Бүтін яқлап та жатланып, яшарға бұлай енді тырышып ішлерге. Өмір бойы шул. Хезмәт бит инде кешене данлаган, шуңа күрә без тоже үзенә күрә шул тырышырга эшләйбез инде Аллаһка шөкер, тормыш көтәбез, дөнья көтәбез. Мәгълүматлар безнең инде туган нәсел нәсәпләре туры гына укырда күпләр бит инде, монда яшәгәннәр. Бездә нәсел ерактан булса нәселгә керәбез була инде, дип инде. Безнең Картатайның бер туган сеңлесе, Мәжит Гафуриның бер туган абыйсы Әхсәнгә барып, шулардан туған балалар, шул біздің нәсел, шул қушылып кетіп, шулай деп яшайбыз енді. Шунан нелер, аннан соң аның балалары белән біз уже аралашып алар деп итінде біздің. Екі туған, үш туған уже кетеді туғандар енді шул біргеле аралашып ясап әлі де. Алар келіп тұра бізге, біз барсақ Уфаға, ана шул башқа жерде тұралар, түрлі жерлерде. Біз бүгін әдіпләр, әдәп һәм әдәбият мәркәзе булган Зелим Каран авылында. Әйткәнчә, бер авылның мәдәниятен беләсең килсә, аның зыяратын, мәдәният йортын, мәктәбен барып кара дигәннәр. Без бүген Зелим Каран авылының жан тамыры булган Мәҗит Гафуриның рухына, аның гомеренә багышланган музейны караячакбыз. Каршыгызда Рәсилә ханым Нәҗметдинова. Бәрәкәтле эшсән халкы менән дан тоткан Гафури районының еренә һез бүген аяк бастыгыз. Без һезнең менән горурланабыз. Бүген без генә түгел, Мәжит Гафури дә һезнең менән горурланалар. Кемнәр эшли, кемнәр җирләр казый, кемнәр безгә сулар сибәләр, кемнәр чәчәк кебек саф, күңелле, шулар безгә дуслар. Инде бөекләребездән булган Мәжит Гафури районында һәм аның рухына багышланган, аның хатирасына багышланган программабызның озагына да якынлаштык. Исән, имен булыгыз туганнар, бик якында тагы да очрашканга кадәр.